Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачу конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-СЗКШ-TV.ру сайтында. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Мөселман календарының 1 айы булган Мөхәррәм айы узып бара. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәламның Мөхәррәм айын Аллаһы айы дип билгеләве аңа дәрәҗә бирә. Бу сүзләр изгелекләр кылып, гыйбадәтләребезне арттырыр өчен җитәрлек сәбәп булырга тиеш. Шушы сүзләрне чынга ашырып, телевизион вәгазь ачык конкурсын дәвам иттерәбез. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى رحمة وبركاته برشا بزغدا بولسaydı. Şulay Rabbimiz Allah bizge her biri bizge de көркем әхлак иясе булырга насип эйләсәйди. Әйе, шуннан да biz бүген сезнең белән көркем әхлак турында сөйләшеп үтәрбез. Алхамдулилlah, biz менә намаз укый башладык. Алхамдулилlah, biz ураза тотабыз. Аннан соң нәрсә? Галимнәребез мөселман кешесе бер кашына тик тормас дип әйттеләр. Һәм шушы 2, 3, 4 гамәл өстенә ул көркем әхлагын камилләштерә башлаячак. Ураза булсын, намаз булсын, әйе, һәрберсенең максатыннан тыш әле тәэсире дә бар, әсәре дә бар. Хәтта ки Рамазан айында ураза тотканда Раббыз китерәбез бер аят. Һәм ахырында әйтә Аллаһ Таала: "Лааллакум таттакун", бәлки сез тәкъва булырсыз ди. Әлбәттә, без балаларыбызга: "Улым, кызым, тәрбияле булып үс" дип әйтәбез, ләкин шул тәрбиягә үзебез иямисың? Тәрбия бит ул, әхлаклык бит ул, эшкерсезлек кебек ниндидер эчке сыйфатлар гына түгел. Ул безнең тышкы сыйфатларда, ул киенү рәвеше, ашау, эчү һәм башкалар. Әгәр дә берәр хатын-кыз ярым шәрәк чыгып, бөтен иратлар миңа карасын әле дип үтеп китә икән, монда кайда әдәплелек? Ул үзенә 2 гынах ала. Беренчедән, шулай итеп киенеп гауратын күрсәткән өчен, икенчедән, нияте өчен. Әлбәттә, мондый рәвештә без балаларыбызны тәрбияли алмыйбыз. Ләкин кыямәт көнендә иң авыр әйберләрнең берсе булган көркем әхлак бу дөньяда эшләнергә җиңел булган әйбер. Вакытыңны әрәм итеп гайбәт сатма, кыерсытма, рәнҗетмә, кеше малына кермә. Киресенчә, көркем әхлак ул нәрсәдә булса эшләүдән тыш, әле ул нәрсәдә булса эшләмәү, тыелып калу. Бер көнне пәйгамбәрбез янына бер кеше килә һәм аның кашына ук басып аннан сорый: "Әй пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям, нәрсәсең ул дин?" Пәйгамбәрбез аңа: "Ул көркем әхлак" дип җавап кайтара. Шуннан соң бу кеше аның уң ягына чыга һәм шул ук сорауны бирә: "Әй пәйгамбәр, нәрсә ул дин?" Пәйгамбәрбез: "Ул көркем әхлак" ди. Шуннан соң кеше аның сул ягына чыга һәм сорау бирә: "Әй пәйгамбәрбез, нәрсә ул дин?" Пәйгамбәрбез кабаттан җавап кайтара: "Дин ул көркем әхлак" дип. Һәм бу кеше аның артына ук чыга һәм шул ук сорауны бирә: "Әй пәйгамбәрбез, нәрсә ул дин?" Һәм пәйгамбәрбез әйтә: "Дин ул синең ачуланмавың" ди. Ягъни пәйгамбәрбезне ничек кенә аның ачуын китәргә теләсәләр дә, ул әйтә: "Дин ул синең ачуланмавың", чөнки ул нәрсә дип әйтте? Дин ул көркем әхлак диде. Раббыбыз Аллаһ иманны, ышануны барлыкка китергәннән соң, ул иман: "Эй Раббым, мине көчәйт, миңа көч бир" диде. Һәм Раббыбыз Аллаһ аны юмартлык һәм көркем әхлак белән көчәйтте. Һәм шулай ук Раббыбыз Аллаһ ышанмауны, көферлекне барлыкка китергәннән соң шулай ук көферлек аңа әйтте: "Я Раббым, мине көчәйт" диде. Һәм Раббыбыз Аллаһ аны саранлылык һәм начар холык белән көчәйтте. Шуңа күрә, җәмәгать, әгәр дә безнең кумирыбыз пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям түгел икән, ниндидер бер җырчы, футболист, хоккейчы һәм әллә кемнәр булырга мөмкин, димәк без шул кешегә охшатып үзебезне тотабыз. Шул кешегә охшатып киенәбез, ашыйбыз, эчәбез. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям кемнең бу дөньяда иң югары әхлак, шулар кыямәт көнендә минем белән бергә булырлар диде. Онытмыйк татар халык мәкален: "Кемнең арбасына утырасың, шуның җырын җырлыйсың." Инде без кемнәрнең арбасына утырдык бу дөньяда, кыямәттә дә шул кешеләрнең арбасына утырып, шул кешеләрнең җырларын җырлап, шул кешеләр белән алар кая бара, шунда барырбыз. Аллаһ Таала һәрберебезгә дә күркәм әхлаклы булырга, югары әхлаклы булырга, һәм инде әлбәттә
уңышка ирешүчеләрдән булырга насыйп итсә иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вәгазьләрне 15 яшы тулган һәркем видео язма рәвешендә җибәрә ала. Электрон адресыбыз tvvagaz@yandex.ru. Ә бүгенгә барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу.